Нәбирә Ғимаддинова. Қырғый. Идрис Мөхәммәтшинға үшігіп, атлар ябылған абзарға от түртті. Рәис аны колхоздан қуарға деген қарар шығарттырған еді. Лояқыл исірігір, кәнсәләр турысына басып, йыдырығы білән хава яра-яра. Сиңа приттәрі, әсмәт тәтемәді шул. Мин жанашыңны түшәк итеп астыма жайып йоқлыйм дип әтәшләнгәннең икенче көнендә үк Мөхәммәтшин идәрә җыйды. Яратмады Әсмәбикә тырай типкән сөяркәсен. Буран куптарды. Син эшсез Хөрәсәнне мин туйдырмам. Мөхәммәтшиннең аягына егылып гафу үтен. Сыерга бер уч пешән юк. Тавык чебеш аштан тәгәрәп үлә. Урының төшемле иде. Арба төбенә ни салсаң да кайта иде. Иту Җәмиләгә җилдер, диде. Рәис, ирләрчә аңлашырга дип аулакта очрашкач, икенче шарт куйды. Атларыңны бирәм малаяктыгы. Әсмәдән кит торма. Мин аны синнән алданрак әптәрләгән идем. Минем хак зуррак, диде. Идрис күркәсеман кабарды. Син әптәрләгәннәр мич башында арка җылыта. Әсмә минем хатын. Эштиң суынса да күзең кымсыз икән, диде. Мөхәммәтшин гәрләнде. Бик гәрләнде. Мин Әсмәне, диде. Ике капчык будай биреп, кибәндә, диде. Туйганчы аунатырмын, диде. Белерсең. Ул соңгы сүзләрен түгәрәкләргә өлгермәде. Идрис куш аяклап аның ишенә китереп типте. Төнлә лыкынганчы Садыйкны ишертеп, ат абзарларына ут төртте. Ферма авылдан шактый ерак иде. Йокыдан уянып, янгын сүндерергә йөгергән халык җил очырган кайнар көл тузаны белән кисәү иемнәренә генә җитеште. Бер рәттән яңа гына салынган кымыз заводында ут ялмаган иде. Йырткыч, дип кабатлады хатын ачуына буылып. Ул чакта Мөхәммәтшин белән икәү генә шәкәләшергә иде. Нигә гөнаһсыз хайваннарны яндырырга? Мөхәммәтшинне бит шуннан соң мәтәлдергәннәр. Тирес түгүчегә калдырганнар, дип хихылдады карашкы. Шул атларның кешнәве төшеңә дә кирип җәфаламыйма, миһербансыз. Ходай синең үзеңә дә шундый газаплы үлем бирсен. Авылыгыз белән өтәргә иде әле тавыклар. Әз булды, әз. Ир шыкыр-шыкыр баздагы бәрәңгене изде. Нигә аны яшереп асрыйм әле? Никахлы ир имеш. Ник Җаббарга сөйләп кулга алдырмыйм дип инәлде хатын. Үзем дә буялганга күрәме? Сөюләрем хак, диде Җаббар. Бар җылысын, бар назын миңа бирде. Ә мин аңа ни белән түләдем? Я Рабби, ни белән? Сабан туйдан соң күрешкәннәре юк иде. Икесе дә теге төннең учагында җылынып, татлы хатирәләр белән яши иде. Бер көнне Җаббар кибеткә сугылды. Кеше күп иде. Ир аңа кәгазь кисәге сузды. Анда кояш байыгач әрәмәлеккә кил дип язылган иде. Әрәмәлеккә килгәндә үк әллә нигә шомланды Җәмилә. Чөнки Җаббарның сөю тулы күзләрендә борчылу да шәйләнде. Син, Җәмлү, тыныч бул, дип башлады ир. Чистай төрмәсеннән хәбәр алдык. Идрис белән Садыйк качканнар. Хатын чайкалып песит алына ябышты. Әйтерсең, Идрис турында беренче мәртәбә ишетә. Әйтерсең, базда аның ире түгел, куян пысып утыра иде. Курыкма, аның сиңа зыяны тимәс, диде Сафин. Ул кайтса да Әсмәсенә кайтыр. Мин капитанга хәлне аңлаттым. Иртәгедән төнлеккә Садыйк хатынына да, Әсмә йортына да яшерен сак куячаклар. Яшерен сак? Бер файдасызгамы? Әнә Җәмиләгә килсеннәр дә ауласыннар. Эзлисен итәсе, казына сактарынасы юк, урыны билгеле. Абзардагы базда ята. Көн-төн йомшак мендәр түшәк түшәлгән урында йоклый. Ашарга биргәндә генә күзен ача. Кәефе кырылса, эт кебек тешләрен ыржайтып ырылдый. Янаганда пычак ялтырата. Килсеннәр, килсеннәр. Идрис белән бергә Җәмиләнең дә кулына кыршау кигезерләр. Ул карышмас, туп-туры ябулы машинага табан атлар. Чөнки аның акланырлык көче калмас. Ул тере мәеткә әйләнер. Җаббарны югалту.
үлемгә тең булыр. Ай Аллагынам, Аллам! Кара уйларга чорналган хатын ахылдап Жаббарга сыйынды. Хафаланма җаным дип шәшеннән сыйпады ир. Сине беркем дә рәнҗетмәс. Мин барында Идрис капкаңа ялгыш та орынмас. Сакла мине, диде Җәмилә пышылдап. Нәрсәдән, кемнән сакларга куша иде ул? Үзе дә аңламады. Жаббар аны каты итеп кочагына кысты. Үлгәнче саклармын, кыргыем. 6-нчы бүлек. Хатын карашкыны баздан чакырып чыгарды да, сине эзләп авылга милиция төште, диде. Идрис жәлт кенә кесәсендәге пычагын капшады. Йөзе агарды, күзләре урын тапмыйча әрле-бирле тәгәрәште. Зөлфия белән Әсмәбикәгә сак куйдылар. Кемнәргә? Әсмәгә? Зөлфиягә? Фуқытны чордың. Тик сакласыннар. Төт аларга, Идрис. Ул симескәнтәй кем белән типтерәсең? Синең эшләр бетмәгән, табадыр. Сагынадыр әле кәнтәй. Сез бит көндәшләр. Сөйләшәсезме соң? Булмаган иргә нинди көндәш ди? Ирең бар синең. Ул мин. Хәзер без бер арбада утырып, бер җыр-җырлап барабыз. Идрис, диде Җәмилә тавышын йомшартып. Аның шушы имансыз белән җайлап кына сөйләшеп карыйсы килә иде. Бәлки аңлар дигән өмет уянган иде күңелдә. Сиңа хәзер көнчыгышка юл тоттың ниде? Көнбатышка юл тоттың ни? Нәрсә югалтасы ди? Мин фәкать авылда гына гомер чигәсе кеше. Төрмәдә срогыңны тутырып авылга кайтсаң, авылдашлар синнән йөз чиергән тәкъдирдә дә әле этләнеп туган җиреңдә картайыр идең. Белмим инде. Әсмә кабул итәр иде микән? Сагынганга охшамый ул. Син төрмәдән качып соңгы мөмкинлектән дә кулак кактың. Тотылган очракта тагын ел өстәячәкләр. Кит син минем йорттан. Караңгы чокырыңа мине дә өстерәме. Минем бүтән барыр җирем юк. Телисеңме, акча бирәм. Бурычка җыеп бирәм. Ахырдан түләрмен. Үлгәнче түләрлек булса да түләрмен. Сыра, күпме акча кирәк? Күтәр алган хәтле күтәрерсең. Киемнәремне дә сатармын. Терлек туарымны да. Шушы өйнең ялангач диварлары гына калса шөкрана кылырмын. Сорыйм. Үтенәм, Идрис. Кеше бул. Кары тактага басып сайрыйсың, Җәмилә. Карашкы хәйләкәр генә елмайды. Ничек кары тактага, диде хатын. Аңгыра. Тәки ирләр холкын белмисең. Алар кычакка кирип сорасаң, бүтән теләгеңне дә үти. Әүвәл йоклыйк дим, аннан күз күрер. Җәкил. Нишләп кырынаясың? Борының тартмый, Җәҗә масайма. Сиңа кем кармак салсын, мүкхелек. Бүҗәк. Әсмәгә бәхет ишелер, милисәдә яшь. Таза ирләр. Әсмәгә ишелер бәхет. Карашкы үз алдына мыгырданып, базына сикерде. Төш ягында муенына Җәмиләнең муенсаларын рәт-рәт асып, елмайып балкып Әсмәбикә кибеткә керде. Мин әбәткә яптым инде, диде Җәмилә. Ашыкма, Җәмилә. Без дә буй үстереп йөрмибез. Эш кешеләре. Син эшләмисең бугай, Әсмәбикә. Кәнсәләрдә идән себерәм астакаем. Атнага 2 тапкыр. Мөхәммәд Шимприт чакта яшәү күңелле иде. Бүген аңардан ни аласың? Тирес түгүче генә бит ул. Син яңалыкларны ишеттеңме әле? Идрис төрмәдән качкан. Йортымны милиция сырып алды. Казык сайын бер погонлы ир. Төн бит астакаем. Теге озын кулак Шакир белән боткага май салырга гына җыенайык, ишек дөбердәтәләр. Каушаудан озын колагым 2 аягында бер балакка тыккан. Ул шалбарын кисен дип ишек ачмый торам. Озак маташкач, Идрисне качыра дип уйлаганнардыр. Ишекне вата башладылар. Шакир шыр җибәрде хатын милиция чакырткан дип. Ачсам астакаем. Он әзмәвер. Мәйтәм, чиратка тезелегез. Берәм генә кертәм, 5 минуты 1000 тәңкә. Апа ди берсе, синең белән шаярмыйбыз, төрмәгә япсак,
1000 тәңкәне үзеңнән кайырырбыз. Хәзер кашкынны күрсәт ди. Кибетне биклим Әсмә. Әйдә чык дип кузгалган Җәмиләне Әсмәбикә тау күкрәге белән өстәлгә таба кысрыклады. Йортыңа ут капмаган әле, тыңлап битер Җәмилә. Икесе шундук Шакирның кулына ябышты. Идрис дип мөгаен. Утырыр сиңа төрмәдән сыпырткан Идрисең шулай җәймәсен җәеп. Шакир җиңешенә күз яшьләрен сөртә-сөртә елый. Мин Идрис түгел, мин озын колак куян малае ди. Ярый Сафин барые, таныды, җибәрделәр елак тәрене. Бәбәген сидергән ирмени ул, астакаем. Ит тотынды милиса мине талкырга. Фәләндә төгән син, Хәйруллина Әсмәбикә ханым ди, үзләре гөнаһсыз диярсең. Фәләнегезне шәйнәмәгез әле дидем. Идрис кайттымы диләр. Без сиңа сак бастырабыз диләр. Бастырыгыз дим. Өчесе калды, теге ни белән, Җаббар белән. Ул иргә тәки тамга суктым. Күзем багыпмы бага шуңар. Бүген төнлә салкын айта ди. Сафинны өйгә чакырам әле, җылынып чык диярмен. Бир җылыткычны. Аракы бетте Әсмәбикә. Куеныңда гына җылытырсың. Куенга йылыштырганчы ир затын кыздырырга кирәк шул астакаем. Яшергән запасың бардыр мужит Җәмлә. Бир инде. Без синең белән туганнар. Икебез дә Идрис хатыны. Алай бик ишертәсең килсә, күрше авыл кибетенә чап. Чабармын да астакаем. Сафин өчен аяк жәл түгел. Җәмиләдә көнчелек уянмады. Ул Әсмәнең өмете кабарган куык кына икәнен белә иде. Җаббар аныкы. Бары тик аныкы гына. Шул мәхәббәт ирнең үзеңнеке генә булуын уйласаң, йөрәк бәхетеннән шашып тукты яза иде. Бәлки, Җаббарның мәхәббәте айлар-еллар сынавына түзмичә сүнәр. Ә Җәмилә үлгәнче аны яратыр. Бу асыл кешене кабатлаучы ир бүтән табылмас. Тыкрык башында кайын сеңел көтә иде. Килен апа, олар абыйны сорый. Чакыр әле абыйны. Кемнәр? Диде хатын аптырап. Милисәләр. Мин әйттем, хәзер эзләп киләм дидем. Җәмилә бөкрене җилкәсеннән тотып селкергә кереште. Абыең төрмәдә. Алар синнән кайтмадымы дип төпшенәләрдер. Юк, күренмәде диң. Күрдем ләсә мин аны. Кайын сеңел шилт-милт күзләрен йомгалады. Кайда күрдең? Төшемдә. Синең яңа капкаңа бик ясый иде. Милисәгә дә әйттем. Берсе шаркылдап көлде дә, бар алайса чакыр диде. Төштә күргәннәр төштә кала. Аны өн белән бутамыйлар. Минем капкага нишләп бик ясасын абыең? Төрмәдә иде. Мөгаен качкандыр. Милисәнең шуңа тикшерүедер. Атлары зирә кешнәгәние. Атлары бит янганда су сораган аңардан. Пешәбез су ишер дигән. Абый аларга су ишерергә дип качкандыр. Милисәгә дә шулай диярмен килен апа. Жүләр кайын сеңел өенә чапты. Ә Җәмилә шут артына утырмады. Зәмзәмиянең төше рас иде. Бик ул киртә. Димәк, Идрис хатынның алдагы көннәренә киртә корачак. Димәк, карашкыдан тиз генә кутылу юк. Идрис белән Садыйк качкан дигән хәбәр авылга тиз таралды. Халыкның телендә атлар янган мәхшәр төндә качкыннар гына иде. Иң дулкынланганы Мөхәммәтшин иде. Ул Җәмиләне урамда туктатып, "Син сеңел, чамалыйсыңмы аның ник качканын?" диде. Һәм сорауына үзе үк җавап бирде. "Мине үтерергә сеңел. Ну нияте барып чыкмас. Шәһәрдәге 3 кияүгә дә телеграмма суктым. Ялалыгыз дидем. Ул чебешнең муенын борып ыргытачак кияү балакайлар." Тиздән авылны икенче хәбәр тетрәндерде. Урманда Садыйкның үле гәүдәсен таптылар. Аны үтереп чокырга күмгәннәр иде. Идрис моны ишеткәч, читлектәге кош кебек бәргәләнде. Әле базга төште, әле өскә атылып чыкты, әле йодрыгы белән башына түйде. Ул танырлык түгел иде. Кесәсендә әйбер мазар булмаганмы дип үкерде карашкы. "Нинди әйбер?" диде Җәмилә. "Монда кия торган, монда!" диде Идрис, бармакларын селеккәләп. "Алтын йөзек.
Зөлфиягә бүләк дип тәки шуңа ябышты тәре бугаз. Садыйкны кем үтерде? Хатын пышылдап кына сорады. Чөнки тын алуы авырлаша, ул курка-курка сизенгән нәрсәсенә якынлаша иде. Синме? Район складында сез бастыгызмы? Каравыл шыны да сез үтердегезме? Сүзеңнең тызын чамала, хайван. Кем бассын? Кем үтерсен? Алайса Садык йөзекне каян алды? Җирдән тапты. Сорашма. Чык абзардан. Уту түндерәм. Кем Садыкны үтерде? Шак диләр. Яшәүдән туйдыңмы әллә? Сен лотчы тыңланып йөр. Кеше ни сөйли? Тукта. Карашкы китмәскә ишарәләде. Милиция Сафин кибетеңә керсә сөйләндер шуны. Нәрсә аптырап күзләреңне шарландырдың? Милиция Сафинны беләсеңдер бит, аңгыра. Безнең авыл сакчысын. Ну вот, сөйләндер. Алтын дип ычкындырса сразу өйгә элдерт. Шуннан нәрсә? Шуннан без синең белән яңа план корабыз. Җәмиләнең ахыргача ачыклап бетерәсе килә иде. Нәрсәдер тапканнар бугай, диде ул хәйләләп. Ләкин ир бу хәйләгә капмады. Миңа бугай түгел, әйе кирәк дип, бүртенгәнче ысылдады. Садыкны җирләгәннән соң милиция сагы алынды. Идрис җылы якка күчкән икән дип сөйләде халык. Әгәр Җаббар булмаса, Җәмилә күптән акылдан язар иде. Ирнең мәхәббәте тамчы да сүрелмәде. Киресенчә, көчәя генә бара иде. Кай чакта аңардагы ашкыну, дәрт, сагыну хатынны куркыта да. Чөнки бер-берсен артык яраткан кешеләр кавыша алмый. Гайбәтчеләр ике исемне кушып, әллә ни авыз чайкамады. Шундый акыллы, шундый мәхәббәт ирнең Идрис ташлаган чандыр Җәмиләгә гыйшык тотуына кем ышансын ди? Эссе җәй көнендә ишеп кар яву белән бер иде бу. Чибәр кызлар милиционер Сафинны уйлап уфтанды. Хатын сукыр да, чукрак та түгел. Күрә, ишетә иде. Әүвәлрәк ул көзгә алдына басып, кимсенә буйсынын, йөз кыяфәтен тикшерә иде. Кай теше ис китәрлек инде. Алтын йөгертелмәгән гап-гади савыт кебек, гап-гади Җәмилә. Әмма тора бара хатынның үз-үзен кимсетүләре кимеде. Ул мин авылыбызның иң чибәр заты дип нәтиҗә ясады. Чөнки Җаббар аны ярата иде. Сине әнкәй карчык белән таныштырам, диде бер көнне ир. Күңелен юат әле шуның. Соңгы арада бик боекты. Әнкәң белән? Уңайсыз бит Җаббар. Без ни нәрсә сөйләшербез икән? Апа да кунакка кайткан иде. Сүз табылыр. Җәмилә каушады. Авыл җирендә кыз белән егетнең кунакка йөришү гадәте юк иде. Тик нишлисең? Яраткан кешесенә каршы килергә базмый шул. Әгәр чакырса, җир читенә дә китәргә риза. Ул күчтәнәч әзерли Җаббарлар йортындагы карчыкны күз алдына китерергә тырышты. Усалмы? Ягымлымы? Нинди икән? Хәер, нинди генә булса да, ул Җаббарның әнисе иде. Кич кырын капка төбенә Җаббар килеп туктады. Шунда ук күршеләрнең урам яктагы тәрәзә пәрдәсе кыймылдады. Мине жәллиләр дип елмайды Җәмилә. Бичара күршекәйне районга сорау алырга ташыйлар дип уйлыйлар. Ә мин Җаббарның әнисен күрергә җыендым. Урман аша чыкканда ир машинасын сүндерде. Тыңла әле, Җәмлү. Саташкан сандугач сайрый. Кошлар саташамы ни, Җаббар? Җәй узып бара бит. Минем сыман соң гына гашыйк булгандыр ул. Чыпчык баласынамы? Берәр кыргыйга, тегесе аның яратуын күрмидер, качадыр. Аларга җәй башында ук очрашасы калган Җаббар. Соң шул. Соң көннәр көзгә авышкан. Ир аның кемгә ишарәләвен аңлады. Әйе, алар икесе дә саташкан сандугачлар иде. Бүтән алай әйтмә, Җәмлү. Бер киләсе бәхет кайчан күренсә дә барыбер түгелмени? Юк, Җаббар. Соңлаганы үкенечле була.
Сүрт күзеңне кыргый кызый дип, ир аның яшьле күзләреннән үпте. Кунакка барганда еламыйлар. Көләләр, елмаялар. Нигә син укытучы түгел, Жаббар? Балаларны бик тиз авызыңа каратыр идең. Милицияда эшләү гөнаһмы? Булай мин һөнәрен алмаштырган укытучы. Дипломны әнкәйнең сандыгына салдым да машинага утырдым. Гомереңне жәлләмичә, авыл милиционерыннан ни куркыныч бар? Бөтенесе дә уч төбендә. Ходай сакласын, диде хатын шомланып. Ниндидер бер мизгелдә Идрис пычагын Жаббарның баш очында уйнатты сыман. Уч төбендә түгел, бас төбендә ята ул хәтәр. Җәмилә яшергән хәтәр. Син моны белмисең әле, Жаббар. Аларны өлкәнрәк яшьтәге бер хатын капка ачып кертте. Бу минем апа инде, Фәйрүзә исемле, диде Жаббар. Әмма Фәйрүзә танышырга бик ашкынмый иде бугай. Коры гына «Исәнмесез?» диде дә энесенә боерды. Гайфулла абзыйларга сугыл, сине дәштерде. Тизрәк бул. Апа, син алайса кунакны өйгә чакыр. Әнкәй кайда? Намаз укый. Мин хәзер чыгам, Җәмилә, яме? Аллам! Бигрәк үзгәләнәсең, энем. Кунагыңны тотып ашамаслар дип шәпшигән Фәйрүзә Җәмиләне өйгә алып кереп кунак итә башлады. Бер-бер артлы сорауларын яудырды. Сине кем дип белик инде? Җәмлү мин, диде хатын бармакларын угалап. Аңа җавап биреп утырулары уңайсыз иде. Ничек Җәмлү? Жаббар шулай яратып эндәшә миңа. Яратып? Фәйрүзә шак катты. Яратып дисеңме? Син кемсең? Исемеңне әйтмим, гомумән, нинди кеше син? Бер катлылыгы белән Җәмилә зур ялгыш эшләп ташлады. Күңелне алай угачмаска иде. Бит инәләрен тырпайткан бу хатын алдан ук аны өнәмәвен сиздереп куйган иде. Апасы да тупас кылангач, әнисе нишләр икән? Йеннән ук куып чыгарыр мөгаен. Мин кибеттә эшлим, Фәйрүз апа. Карасу авылы кызы. Без Жаббар белән... Сез нәрсә Жаббар белән? Дип сүзне авызда ук йымдырды Фәйрүзә. Я, әйтеп бетер. Без дуслар, диде Җәмилә. Алдашма. Жаббар бүтәнчә сайрый әнә. Ул сине дус кына күрми шул, әдәм страмы. Аның бит менә дигән асыл кызы бар. Быел институт тәмамлап кайтты. Мәктәптә укытачак. Хатынның башы түбән иелде. Мин белмәдем, диде ул авыр сулап. Жаббар сөйләмәде. Мин аларны өйләндермичә калага китмим. Туй ясаттырам. Барыбер Галияне йортыбызга килен итеп төшерттерәм. Әнкәйгә Галия кебек сабыр килен кирәк. Сукыр безнең әнкәй. Фәйрүзә төкереген шәшә ярсыганда урта ишек ачылды һәм капшана бәләкәй генә гәүдәле, ак яулыклы карчык бусагадан атлап чыкты. Нигә шаулыйсың, кызым? Диде ул әкрен генә сөйләнеп. Кычкырма, кунак колакка каты түгелдерләсә. Әнкәй, Жаббар үзенең тегение белән, ап киләм дигән кешесе белән. Ярар, кызым. Самавырың кайнаганмы? Кунакча ишәме? Ипле сөйләш. Бәндә баласының күңелен рәнҗетмә. Әнкәй, диде Фәйрүзә шәшрәп торып. Синең улыңның акыл ширепләре кыелган. Галиясен онытып башкаларга күз атмакчы. Әнә бер ятсызып күзен тындырып килгәндә инде. Жаббарның әнисе Җәмиләгә якынлашты. Ул якынлашкан саен Җәмилә кичерәеп урындыгына сеңә бара иде. Менә карчык кулын сузды, менә чәчтән сыйпады, менә бармакларын маңгайдан, биттән, ияктән йөгертеп узды. Мәрхүмә Наиләмә тарткан, югалткан кызыма. Балакаем. Карчык ябык күкрәгенә Җәмиләнең башын кысты. Алтын тәңкәм. Бирсен Ходай тиң гомерләр, тиң бәхетләр. Жаббарым яр итеп начар кыз хатын сайламас. Ул аны Наиләгә охшатып кына якын күрә, әнкәй, дип аяк тибә даулашты Фәйрүзә. Куып җибәр, әнкәй. Алар тиң түгел.
Безнең Җаббар укыган, акыллы, башлы. Бу бер кибет күсесе. Галиянең кискән тырнагына да тормый. Җаббар вакыт уздырыр өчен генә йөри, аның күңеле Галиядә. Күрешсеннәр әле. Күрешмәгәнгә генә бер-берсеннән суынган алар. Буран тузгытып дулаган кызны карчык гүя ишетмәде. Һаман Җәмиләгә карап сөйләде. Аның тиеп кагылып алган бармакларыннан тамган наз җылы Җаббар мәхәббәте булып йөрәккә күчә иде. Үзем сорадым. Күрсәт, ап кил дидем. Кидермә анаңны. Миңа аныклар кирәк дидем. Әүвәл сиңа килен тәрбиясе кирәк, әнкәй. Без ерак, без шәһәрдә. Елына 2-3 кенә кайтабыз дип, һаман үзенекен сукалады Җаббарның апасы. Бу юлысы карчык аны ишетте. Ипләп кенә: "Син тик тор, кызым. Үз малайыңа килен сайлаганда нутык тотарсың", диде. Шул чакта Җаббар кайтып керде. "Ни хәл, әнкәй? Сез ничек монда?" "Без, улым, Худайга шөкер, шүкердәшәбез тутый кышлардай", диде карчык. "Рәхмәт, балам, сүзеңдә тордың, ап килдең." Барысы да җайланып киләнеп өлгергән, хәтта Фәйрүзә дә энесе белән килешкән кебек иде. Ләкин моңарчы билгесезлектә яшәгән Галия Җәмиләнең йөрәген тырнап төшерде. Ничә еллар буе кайда йөргән ул кыз? Ник элегрәк үзенең дөньяда барлыгын сиздермәгән? Хәзер йөрәкне канатып Җаббарны тартып алырга җыенамы? Җан сөйгәнеңне бәгыреңнән куптарып ятларга биреп кара. И Ходаем, булмас. Җаббарны югалтуларга түзеп булмас. Әле күрешмәгәннәр, ди Фәйрүзә. Күрешсәләр, һәм мәхәббәтләре шишмә сыман төптән ургылса. Юл буе Җәмиләнең йөрәк майы сызды. Җаббар аның Фәйрүзә белән ниләр хакында гәпләшүен белми иде. Хатынның сагышка батуын үзенчә юрап: "Әнкәй шамада ахыры Җәмлү", диде. "Бик күңелсезләндең. Тәүбә дин, Җаббар, синең әниең изге карчык. Наилә үлгәч, йылый-йылый бөтенләй сукрайды. Булай да күзләре начар иде. Мин Наиләне бик тә хәтерләтәммени. Беренче тапкыр авылыгызда күргәч, шүт кенә Наилә дип эндәшмәдем. Син кәнсәләр турысыннан узып бара идең. Наиләгә охшатып кына якын күрә", диде апасы. "Димәк дөрес, димәк хак. Нәрсә, Җәмлү? Нигә тагын елыйсың? Ни булды сиңа? Авылга бергә кермик. Каенлыкта төшереп калдыр да." Хатын төнге караңгылык аша Җаббарның күзенә карады. "Бүтән очрашмыйк. Килмә, йөрмә, оныт." Ир кисәк кенә тормозга басты. Ул Җәмиләне кинәт кенә үзгәрткән сәбәпләрне аңларга теләде. Әмма өлгермәде. Хатын машинадан тышка сикерде. Шунда ук аны караңгылыкта йотты. Җанның әрнүенә чама юк иде. Җаббарның яраткан кызы Галия икән ләбаса. Ул бала хәсрәтеннән сукрайган әнкәсен юатыр өчен Наиләгә охшаган хатын белән никахлашырга да әзер икән. Кыз алам дип кенә кәпрәеп өйләнгән Идрис Җәмиләне бер кидергән иде бит инде. Кирәкми, син дә кидермә, Җаббар, кирәкми, җаным. Ишек алдында сагалаган качкын аны беләгеннән эләктереп абзарга таба сирәде. "Себерке, өстерәлчек, кайда төн ката чабасың? Турыңда киштән машина тавышы иде. Кем ул?" "Сафин", диде хатын. Яшермәде. Хәзер бөтенесе дә шәлпәрәмә килгәч, сер саклау артык иде. "Кем? Карашкы ялгыш ишетәмдер", дип кабатлап сорады. Җаббар Сафин иде ул кеше. "Әллә мине җәвит итмәдем. Җибәр", диде Җәмилә кулын тарткалап. "Нигә ояңнан баш калкытасың әле? Тыныңны кысып кына ят. Ирек тансыкладыңмы? Әле эзләүдән туктамадылар. Син Сафин белән уйнашмыйсыңдыр бит?" "Әйе, уйныйм." "Ул бәйләнәме?" "Үз кайгыңны кайгырт. Тиздән үкшәңә басмагайлары. Алтын турында сүз юкмы? Садыйкның кесәсе тишек булды микән? Шунда тыкты бит доңгаз." Җәмилә аны тыңламады.
Янып күйіп хәсрәтләнгәндә, Идрис күзгә күренмейді. Иртәгәсен ул кибетен ачмады. Һәм авырым сылтауы белән атна 10 көн өендә бикләнеп яшәде. Тик Җаббар онытылмады. Төшкә кирип җәфалады. Күз алдына килеп интектерде. Сагышка күмде. Соңра хатын кибеткә китте. Үлчәү артына баскан гына иде. Ишектә Җаббар күренде. Җәмилә күзләрен яшерде. Ирне күрмәмешкә салышты. Башын күтәрмичә генә әйбер сатты. Акча санады. Ярый әле кибеттә кеше өзелеп тормый. Югыйсә икәүдән икәү генә калу газап булачак иде. Җаббар аулак вакыт тимәсен белеп, язу язып үлчәү кырыена куйды. Каенлыкта көтәм диелгән иде анда. Бармыйм диде хатын. Ходай бәхетеңне бирмәсә, эзләп тә таба алмассың диде. Әмма көн йөзен кичкә таба барган сайын, йөрәк ярсып тибә иде. Яраткан кешесен күрәсе килә, бик килә. Хушлашырга әле иртәрәк. Тик бер мизгелдә Галия исемле билгесез кыз чыга да авырттырып йөрәккә баса. Күз аллары караңгылана. Баш әйләнә. Бармыйм дип икеләнеп, ярдан ярга сикереп, күңел үз урынына утырды. Кибеткә озын гына буйлы кызы ияртеп Фәйрүзә керде. Буларның кибете безнекеннән байрак, ийме Галия, диде Җаббарның апасы, киштәләргә күз сала. Хатынның өстенә бозлы су куйдылармыни? Туңып калтырана башлады. Галия. Хәйләкәр Фәйрүзә кояш кебек балкыды. Үлеп бетеп шкаф кырыена сөялгән Җәмиләнең бәгыренә кадап юри тыкылдады. Җаббарларга ашыгабыз. Аны кич кенә тотып була. Берсе көнгә китәм, киткәнче килеп күрим дим. Менә Галия җаным, өйләнешкәч шушы кибеткә йөрерсең инде. Җаббар үз авылына күчәргә уйламаса. Безнең әнкәйнең анасы Карасудан иде. Әнкәйгә һич тә ят түгел бу авыл. Берәш Җәмилә, авырмыйсыңдыр ич? Иреннәрең көл төсендә. Юк, мин сау сәламәт, диде хатын үз-үзенә ачуы килеп. Тәмам изрәде инде. Җибеде. Сезгә нәрсә үлчим? Төн озын чәй эчәрбез, ийме Галия? Җаббар кәнфит яратмаса да үлчәтик әле. Үзем алам, Фәйрүзә апа. Мин алган кәнфит белән Җаббар чәй эчми калмас. Әлегә кадәр читтән генә күзәтеп тикшереп торган Галия очып кына үлчәү янына килде. Әнә тегесен, сары кәгазьлесен бир, диде. Анысы катырак, менә монысы йомшак, диде Җәмилә. Җаббар катырагын ярата. Мин бит аның хылкын чамалыйм. 10 ел йөрибез, дип көлде Галия. Фәйрүзә дә усал төрттерде. Бер-берсен сөешкән кешеләргә 10 елга сузмаска шул. Кайбер әрсезләр ара бутый башлыйлар, диде. Җәмиләдә дә минлек уянды. Ул да сынап карарга уйлады. Менә Җаббарга 2 кәләш. Берсе кул тимәгән япь-яшь кыз, икенчесе ир хатыны. Кайсын сайлар ул? Әгәр сөюләре хак булса, ул кәнфит белән чәй эчеп утырмас. Очрашуга килер. Әгәр ярар, җитте йөрәк. Сулкылдама зинһар. Үзем теләп алган газап түгелле. Чакырылмаган кунаклар китеп шактый вакыт узгач, хатын каенлыкка ашыкты. Юкка өметләнәм. Килмәс ул. Галиясын күргәч дөньясын онытыр дип шикләнгән Җәмилә ялгышты. Анда ай нурына күмелеп, Җаббар көтә иде. Кыргыем, диде ир сөенеп. Кыргыем минем. Килмәссең дип борчыла башлаган идем. Синең дә кунакларың бар бугай. Апа инде, күрше кызы белән килеп сарып йөриләр. Тиз кайт диделәрме? Алар ни әйтмәс? Сине сагынуымны сизмиләр. Кунак теләсә нишләсен. Төн безнеке, Җәмлү Җәмилә. Нигә качып интектерәсең инде? Нигә дим? Теге кичтә ни булды? Җаббар хуштан яздырып үбәргә тотынды. Ирләр йөрәге таш дисең мәллә? Җаббарның кочагына сеңгән хатын ахылдап куйды. Шушы кешене ничек яратканын, ничек теләгәнен ул үзе генә белә иде.
Кайчан минеке буласың, диде ирнең тилереп үпкән иреннәре. Мин синеке, дип пышылдады хатын. Җаның минеке, диде ир. Тәнең юк. Җан тән берләшкәндә генә чын мәхәббәт ярала. Ашыктырма, диде хатын. Ашыктырмыйм, диде ир. Башта ияләшәле кыргыем. Галия кем, Җаббар? Галия? Күрше кызы ул. Син аны да кысып-кысып кочаклый идеңме? Кем әйтә? Мөгаен Фәйрүзә апа шыттырадыр әле. Ул кызны миңа димләмәкчедер. Шибәр кыз әйеме? Шибәрләр буа буарлык. Яраткан, күз төшкән куенга гына салырлык. Чыкма кочагымнан. Төн салкынча туңарсың. Өстеңдә дә юка. Күрерләр. Гайбәт таралар. Без урлашмыйбыз бит, җаным. Җаббар. Бәхет нәрсә ул? Син, кыргыем. Мин гап-гади Җәмиләме? Син гади түгел. Син серле сандык. Йөрәгеңә ачкыч яратуы ай-һай авыр. 1000 тапкыр борыр өчен 1000 ачкыч кирәк. Ачкычларны бутасаң нишләрсең, Җаббар? Бәхетсез булырмын, Җәмлү Җәмилә. Иртәгәсен Җаббарның кунаклары түләүсез кәмит уйнады. Галия кара күзләреннән зәһәр чәчеп: "Мин барыбер Җаббарны сиңа бирмим. Аның белән төннәр уздырып хурлыкка калма", диде. Һәм сумкасындагы кәнфитләрне кибет өстәленә сибеп җибәрде. "Мә, үзең аша." 7нче бүлек. Көз җитте. Халык бәрәңге алырга кереште. Шундый көннәрнең берсендә Идрис аяктан егарлык сүз әйтте. "Мин синдә кыш чыгам, китмим", диде. Шәпшемәдә катын сәләмәсе. Чыланың бүрәнәдән эшләнгән, һәйбәт кенә. Үзе җайлы, үзе бәләкәй. Кәҗә Галиуллага ярты бирдә җинак кына мич чыгарсын. Кышлыкка сарайым салкын. Бәрәннәрем иши диярсең. Күрше күлән шикләнмәсен өчен яныма берәр аксак бәрәнең наргытырсың. Икәүләшеп мәэлдәп ятарбыз. Хатын ыңгырашып ике куллап чәченә ябышты. "Ай Аллагынам!" "Улама", диде карачкы. "Без бер тиенгә тинәлгән. Сине дә төрмә көтә. Кышкына чыгам. Җир йотсын алдасам, валлаһи. Яз борын төртүгә җылы якларга шылам, тауларга. Шайтаным да каптырмасанда, кара халык арасында." Фасылларга бүлде Җәмилә. 3 ай көз, 3 ай кыш, җәмгысы 6 ай. 6 ай. Димәк, Җаббар дип тагын ярты ел саргаясы икән. Ай, кояш, җир, сулар белән карган Идрис. "Каргана, майы белән дә, суы белән дә кыш чыгуга тоям. Без җилгә сөйли торган малай түгел." Чыланны бушатып мич әвәләткәч, тышкы яктан гел бикләп йөрергә кушып, карачкы яңа куышына күченде. Монда өстәл дә, карават та сыя. Иң мөһиме, тәрәзәсе юк. Дөм караңгы иде. Кергән-чыккан кешеләрнең булдырда ни сөйләшүе дә ап-ачык ишетелә. Әдәм теленә сусаган Идрис моңа бик кинәнде. "Ашау ягын гына кысма, Җәмлә", диде карачкы. "Гел җылы аш булсын, ишеттеңме? Җәннәт билләһи. Бот күтәреп көн озын ят." Җәмилә аның теге серле капчыкны карават астына шудырганын күргән иде. Кырын-кырын гына карап: "Капчыгыңда нәрсә ул?" диде. "Бир, келәткә куям. Тимер томыр тартмасына." Идрис тыгылып капчыкны барлады. "Тәки ишең пышты, Җәмлә, тәки сару кайнатасың. Атаң маланда вәт шул." "Казна малы", дип төзәтте Җәмилә. "Бар, урамга чыгып раз буй сал. Миндә карак диң. Бугазың йыртылганчы кычкыр." Шурлисыңмы? Туту шул, кайрыгың бузга каткан. Син хәзер Идрис хатыны гына түгел, әшнәсе дә. 3 ай яшергән өчен точно башыңнан сыйпамаячаклар. Әшнәләр икән, бел инде әлсә, чын хатын, бел.
Тик егылма, тотын ишек тупсасына шатардап. Төрмәдән табан ялтыраткач, без Садык белән районга кайттык. Садык мәйтәм, безнең түбә кыйшайды. Әйдә ерак кара күсте бик. Ну башта юллыга акча әтмәллек дим. Ул әйтә, монда складта минем бажа эшли. Алардан әҗәткә сорыйк ди. Теге ачты, икеләнеп тормады. Бажалар бит. Садык шыттыра моңа, амнистиягә эләктек ди. Ишәуллы кынганчы эчтек. Тотынды бу каравылчы мактанырга. Яшник алтын саклыйм ди. Ну шуннан Идрис төкерегенә тыгылып учына төкерде. Җәмиләнең чәчләре үрә торган. Ул ачык авызын ябарга да оныткан иде. Ну шуннан инде тимер белән шәкедем. Йомдырдым мактанчыкны. Садыкны кем? Кем? Ул аңгыра урманда ук шаңшый башлады. Син үтердең, фәлән фәсмәттән. Мин гаепсез авылга кайтам, алтыннан өлеш чыгар ди. Ну, бер йөзек бирдем. Китте бу. Аннары башыма сукты бит. Җәвит итәчәк. Йөзекне дә күрсәтәчәк. Артыннан куып җиттем дә каты гына тамыздым. Шулай җаны очты. Күмеп шактый арауызга чискә төште бит. Баш буталып йөзекне алырга онытканмын. Кире барырга ирендем. Шәп күмгән идем. Өстенә чыбык ташлап. Әттем дә иснәнеп тапмас дигән идем. Хатын ижекләп «Кабәхәт» диде. Калтыранган куллары белән чулан ишегенә йозак илде. Идрисның шаркылдап көлүе бәгыренең әллә кайсы почмакларына барып кадалды. Идрисны һаман эзлиләр иде. Авыл шомланып яңа хәбәрләр көтте. Садык кебек аны да дөмектергәннәр. Бу Алла җәзасы дип тә, Идрис суга батып үлгән дип тә сөйләделәр. Шәһәрдән үзен сакларга кияүләрен дәштергән Мөхәммәтшин да теге дөньяда атлар карый ул дип өстәгәч, ниһаять тынычландылар. Ләкин бер генә кеше көне-төне ут йотты. Ул Җәмилә иде. Аның бу йорттагы тормышы тәмух казаны сыман дөбер-дөбер кайный иде. Җаббарны күрсә генә хатын җәннәт бакчасына аяк баса. Аңардан аерылгач, янә шул кайнар казанга мәтәлә. Бер кичне ишек шакыдылар. Җәмилә яланыс кенә булдырга йөгереп чыкты. Бу сагада Җаббар тора иде. Моңарчы Җәмилә йортына ялгыш та кирип карамаган ир хатынны шунда ук кочагына суырып алды. Нишләп йөрисең дип ачуланма. Бүген артык сагындым. Җәмилә тыпырчынды. Янәшәдә генә карашкы ята иде. Аның хәтта чулан дивары аша сулаган тавышы да ишетелгән кебек тоелды. Әйдә кыргыем, урман әйләнәбез. Кичә искиткеч матур. Мин арыдым. Кулларымда гына күтәреп йөртермен, Җәмлү. Идрис уяу иде. Колакларын тыргызып, һәр сүзне тыңлап тора иде. Шуны белгертеп, Юри нәрсәдер кыштырдатты. Хатын кыты очып Җаббарны ишек алдына алып чыкты. Капка төбенә үк җитәкләп китерде. Әкрен генә, "Бүтән сыңлатып йөрмә инде, Җаббар" диде. Йоклаган идем инде. Алайса очрашу урыны билгелик, Җәмлү. Көз бит. Агач куаклар яфрак кыя. Хәзер безне ят күзләрдән яшермәс шул каенлык. Без яз дип саныйк. Минеке бул, Җәмлү. Хатыным бул. Әйдә кушылыйк. Уйлыйм әле. Кинәт кенә син уйлыйм әле, диде хатын буталып. И Ходаем, күрәчәгенә килгәндер Җаббар. Чыланда Идрис ярсынадыр. Хәзер ишекне тибеп ачар да, баскычтан йөгереп төшеп Җаббарга ташланыр. Кулында пычак. И Ходаем, кадар инде. Туры йөрәгенә кадар. Кеше үтереп ирәнгәнлә ул. Кан кую берни түгел йырткычка. Уйлыйм әле диме? Шүләр, әйтерсең 17 яшьлек кыз, әйтерсең бирнәсен җыймаган. Муенына сарылып риза дип пышылда Җәмилә. Риза. Шу ни кымачаулый сиңа? Әйе, кадар туры күкрәгенә. Минеке булды. Бәхетеңнән йөрәгең ярылып тәгәрәпләр үләрсең.
Я Идрис чылан ишеген җимерә, я Җаббар китеп кала. Күрше эте һау-һау үрде. Кит инде, Җаббар, диде хатын. Мин туңам. Тәмле төшләр күр. Тыныч йокла, диде ир. Аның артыннан капка ябылуга, Җәмилә аякларын көчкә сирәп өй алдына керде. Курку буыннарга төшеп хәлсезләткән иде. Не ишетсәң шул, диде ул караңгы чолан ишегенә терәлеп басып. Шул. Ярсыма да, тибенмә дә. Суям, дип, пычак очы белән дивар мугын чукыды Идрис. Аш. Бүрәнә ашагына бүре ку, диде Җәмилә. Яшермим. Бу ир минем яраткан кешем Җаббар Сафин. Кан исе киләме, Җәмилә? Килә. Синнән курыкканнар куш каенга атланган ди. Әнә китәсе юлларыңны исәплә дип гайрәтләнеп, хатын кирип ятты. Ул арып-талып йокыга чумган гына иде, ишек шыгырдады. Хатын уянып диварга йылышты. Кем ул? Мин әҗәлең, диде карашкы. Шинама түлке. Хатын ян тәрәзәгә ташланды. Ләкин Идрис куып җитеп итәгеннән сирәп төшерде. Сикермә, ботың сынар. Карашка аны караватка селтәп атты. Себерке. Сорау алырга чакыралар дип ул анда Сафин белән мәтәшә икән. Җәй икесенең берсен сайла. Әллә мин сияркәңне үтерәм, әллә син аңардан баш тартасың. Ирем бар диң. Төрмәдә утырса да ир ул диң. Шуны эшләсәң, мин 30 секунды белән йортыңнан югалам. Кышта кышламыйм. Миңа сезнең аерым-шаерым калуыгыз гына кирәк. Кеше бәхетеннән ник көнләшергә, Ходаем? Син кеше түгел, хайван. Үлсәм дә Җаббардан ваз кичмәм. Җаббарның мәетеннән диң, хайван. Үтерәм дидем бит. Мәрфуга астайларга 3 кенә адым. Йоклаганда муенына пычак кына ашкыйм. Кешене хәзер мин тавыкка да шутламыйм. Йырткыч, диде хатын үксеп. Кансыз йырткыч. Мин Җаббарга кияүгә чыкмам. Кит кенә, тизрәк кит кенә. Иртәгә кичләтә өеңә чакыр. Ялдыңда гына серләшегез. Миңа ишетелеп торсын. Һәр сүзегез аңыштыңмы? Чолан ишегенә бик салма. Ул якка Сафин бассын. Шартларымны төгәл үтә. Ето сөяркәңнең кабырга арасына тыган пычакны. Хәерлегә кытыр, эй Раббым. Җәйлмә, Җәмилә. Әҗәлең якын. Барып кына сөйлисе дә бит. Ай, куркыта. Ул төрмәләрдә хатын-кыз башың белән ничекләр чыдарсың? Өйгә чакырмам. Юлда чырага әйтермен. Ышандылар ди син аңгырага. Мине сатарга шәп хот уйлыйсың. Бер катлы булма, Җәмилә. Әнә артыннан җептә ярә. Төрмә ишегеннән без бергә керербез. Хушлашканда әйтәсе сүзләрен көндез Җәмилә кат-кат барлады. Андый сүзләр юк иде. Мәхәббәтең өлгергән чакта гына үз ирегең белән яратудан китеп булмый иде. Газраил җанымны суырса гына Җаббарны онытырмын дип әрнеде кыз. Уйлый-уйлый аның зиһене чуалды. Аңы томаланды. Кай тарафка гына барса да канлы эзләр күрә башлады. Гүя җаллат Идрис Җаббарны үтереп ташлаганда, канга буялган итекләре белән эзләр төшерә-төшерә аның гәүдәсе тирәсендә әйләнә иде. Бүген Сафин авылда юк дип алдашты ул кич белән өенә кайткач. Җава, диде карашкы. Арттан кумыйлар. Иртәгә килер. Төштә дә канлы эзләр күрде Җәмилә. Каш, каш дип юрганын аяк очына тибә-тибә кычкырды. Уянганда да кипшенгән иреннәре каш, каш дип пышылды иде. Ниһаять ул салкын акыл белән үз йөрәгенә карар чыгарды. Шу, шашма йөрәк. Дөньяда синең мәхәббәтеңнән дә кадерлерәк нәрсә. Минем Җаббарымның гомере бар. Ярату хакына гомер хәтле гомер бирмиләр. Бүген сабыр гына хушлаш йөрәк. Хушлаш. Нишлисең? Язмыштыр бу. Без синең белән икәү бер күкрәктә кысылып, ялгыз гына картаербыз.
Капка төпләрендә Җаббарны хәтерләткән алма үлән, ә синдә йөрәк мүк үсәр. Мин синеке була алмам шул, иптәш Сафин. Хатын өмет белән ашкынып килгән кешесенә шулай дип хәбәр салганда, йөрәк бар әгъзаларны калтыратып, табан астына төшеп китте. Бу аңлашуга караганда мөгаен үлем көтеп җан тартышуы җиңелрәк иде. Ул Җаббарның ник дип сораганын да көтмәде. Ашыга-ашыга тезде. Хәлиткеч минутларда ни үзенә, ни аңа мәрхәмәт күрсәтергә ярамый. Күңел әз генә йомшарды исә бар да бетә. Шаярдык, җитәр иптәш Сафин. Уят белергә кирәк. Минем ирем бар. Гомер утырмас төрмәдә. Качкан җиреннән табылгач, 2-3 ел истәрләр дә бер чыгарырлар әле. Әсмәсе аны санламый, ирләр белән чуала. Җәмилу, син... Юк, без егет белән кыз түгел. Ялынма да, ялварма да. Бүтән ялганмаслык итеп кистереп әйтәм. Хәләл иремне көтәм. Туктале, Җәмилу. Туктамыйм, иптәш Сафин. Кит. Китмә, диде сулкылдаган йөрәк. Китмә, җаным. Мин сине яратмадым да, иптәш Сафин. Шул Идрискә күрә генә очраштыргаладым. Мәйтәм, Идрисне тотсалар, минем хакка срогын әзәйттермәссеңме дип кенә. Үземә файда эзләп инде. Ә булай, әллә бар син, әллә... Ялган дип өзгәләнде йөрәк. Ялган. Бу сүзләрең ихласмы, Җәмлү Җәмилә? Шаяртуларга нокта куйык, иптәш Сафин. Ялды ишеге бер ачылып, бер ябылып, тупса тимере шыгырдаганга, хатын күзен ачты. Идрис аны сөйрәп кереп, караватка яткызып маташа иде. Ну, карчык! Сафинның хуш дип ишеккә ыргылуы булды. Син гөрс итеп идәнгә дә йыгылдың. Нервларың какшаган, карчык. Карашкы авызыннан сасы ис аңкытып, Җәмиләнең йөзенә йелде. Кабахат, диде хатын, һәм бар көченә аның яңагына сугып җибәрде. Идрис яңагын уа хихылдады. Кабахат белән яшисе сиңа, Җәмилә. Атна буе Җаббар күзгә башка чалынмады. Җәмилә белә иде. Ир тиз генә чигенмәячәк. Тагын бер тапкыр киләчәк. Әле йөрәкнең тетелеп янасылары алда иде. Әйе, Җаббар кибеткә керде. Ул теге киштәге сүзләрнең ялган икәненә шанырга тели иде. Читтән генә аңа карап өметләнеп торды. Ирнең төбәп каравы бәгырне актара. Үләселәр килә иде. Инде бер саубуллашкач бу газапларны нигә сузарга? Тимер түгел, Җәмилә. Менә ул түзмәс, бөтен кибетне яңгыратып, җаным, мин синеке дип кычкырыр. Ул сүзләр йөрәктән ургылып тамак төбенә килеп бәрелде. Ул сүзләр тел очында тирбәлә. Ул сүзләр инде күзләрдән дә мөлдерәп таша. Моны яшереп тә, моннан качып та булмый. Аннан нәрсә? Аннан, и Раббым, ник бирдең соң бу бәхетне? Мине тагын да бәхетсезрәк итәр өченме? Ник бирдең дә, ник кире алдың? Хәзерге минутта көйдергән җанымны кая куйым? Нинди генә тирән суларга сикереп сүним, сүрелим. Апа, тагын кан. Җаббар каны. Юк, кирәкми. Кит, җаным, кит. Син әле мәхәббәткә кыйынырсың. Синдәй асыл ирләр ялгыз яшәмәс. Яшьле күзләрен күтәреп караганда, Җаббар ишеккә юнәлгән иде. Аны Җәмиләнең әрнүе генә озата барды. Халык таралгач, прилавка астына сыгылып төшеп, тын гына елады да елады хатын. Озак тормады Җаббар Сафин. Авылдан күчеп китте. Җәмиләнең яшәү түгел, саташулы өн генә иде. Адәм баласына гомер кебек бер генә мәртәбә бирелгән мәхәббәтен югалту аны чиргә сабыштырды. Кайчандыр Идриснең Әсмәбикәгә йортка керүләре, ташланган хатынның кичерешләре бу кайгы белән чагыштырганда тузан бөртеге генә иде. Ул бәлки акылдан язар иде. Ярый, эчтә шәм чаткысы хәтле генә өмет пыскыды.
Карашкы вәгъдәсен үтәп тизрәк биредән тайса, хатын үзе Җаббар янына барачак. Хатаның башы Җәмиләдә. Аны Җәмилә генә төзәтәчәк иде. Көн сайын ул Идрискә әлеге дә баягы бер соравын кабатлады. Кайчан? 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 2 атнадан дип сузды Карашкы. 2 атна узгач, 4 диде. 5. Һәм атналар җыела-җыела айларга тулды. Инде Идриснең нияте ап-ачык иде. Җаббарның бүтәнгә өйләнгәнен көтеп юри ята. Ул Җәмиләне ахыргача бәхетсез итәргә уйлый. Булмас, диде хатын. Мин синең бу эшеңә чик куярмын, йырткыч. Бәхетемә тешеңне батырмассың. Җаббарны чакырам, килсен. Дөньясында яратып аерылудан да авыррак нәрсә юк диярмен. Машинаңа утырт та алып кит диярмен. Җәмилә тәвәккәлләп Мәрфуга карчыкларга йөгерде. Ишеткән иде. Җаббар Фатир әбисенең хәлен белешеп тора. Юл уңаенда кирип тә чыга икән. Мәрфуга карчык турыдан ярды. Гыйшык сүешүләр пәйгамбәрләрдән калган бәпкәм. Ник гаеплим? Икегез дә яратыштыгыз, диде. Өзелепләр әйтте инде Җаббар улым. Бәхетемне сезнең карасуда калдырам. Буш җан белән китәм дип. Табарсың әле үз тиңеңне дим. Җәмилә ир хатыны шул инде. Өметләнерлек түгел дим. Йөрәк бер генә бит. Икене сыйдырмас, ди. Сөйләшүләренә хәтле ягымлы шуның. Әбекәй, тагын килер микән ул? Төнәгенәк юл хуты кирде әле. Туйга чакырды. Бүген кич никахлары. Бара алмамдыр. Авырыйм бәпкәм. Кемнең туйы? Кемнең никахы, әбекәй? Фәрәш үзенеке, Җаббарныкы. Укытучы кызны ала икән. Теге ниятлы әле. Хәтерем тишегеләк, ниятлысың. Галияме? Диде хатын әкрен генә упкынга очканын тоеп. Ие, Галия шул, дип раслады карчык. Синең Җаббарга йомышың бармы әллә, бәпкәм? Шүт кенә хушыннан язмаган Җәмилә юк дип баш чайкады. Инде соң иде. Соң иде. Башта яп-яш килеш көндәш кайгыларына салып, Җәмиләнең тормышын пыран-заран китергән. Аннан тере атлар яндырып, ил-йортны канлы яшь түктергән. Аннан 2 гөнаһсыз җанның гомерен үзгән. Иң ахырдан бердән бер кешесеннән аертып, аның ак көннәрен карага манчыган кашкын Карашкы ниһаять җәзасын алырга тиеш иде. Караңгы иңгәч, хатын сыер сарыкларын урамга чыгарып җибәрде. Этен бәйдән ычкындырды. Җылы чыланда симереп тазарган Идрис гырлый-гырлый йокы симертә иде. Хуҗа ишекне тыштан бикләп, терәү белән ныгытып терәтте. Ни гаҗәп, ул тыныч иде. Тирәли әйләнеп, бүрәнәләрне сыйпап сөеп чыкты. Ялгыз башка, җитмәсә хатын кызга үй өлгертеп керүләр хай авыр иде. Күр бүрәнәләре нинди нык, калын. 3 кеше гомеренә җитәрлек. Калын булмый ни. Ирләр белән тиң урман кисеште ич. Шәпә Халидәсе ире белән кулдаш иде. Тәрәзәләренә карасыйн. Күрше авыл остасы Солтан тәрәзә йөзлекләрен шелтәрләп ясый дигәч, аны эзләп барды. Шелтәр тәрәзәле матур йортта яшәргә хыяллана иде бит ул. Солтан уста нәрсә диде? Җаббарның мәхәббәтеннән матурайып бит очлары алсуланган яшь хатынга сокланып карый-карый. Бушлай ясармын. Тик сиңа барып ясармын, үлчәме кирәк, диде. 2 авыл арасында йөрүләре кыйбатка төшәр. Синдә кунышта булыр, диде. Мин чит ирләр кундырмыйм шул, дип Җәмилә кире каккан иде. Барыбер ясадылар. Җаббарның дус осталары ясап бирде. Әйе, үй салу мәшәкатьле иде. Хатын хатирәләрен яңартып, үй тирәли тагын әйләнде. Сарайдан бензин алып чыгып, су белән кыендыргандай шаулатып бүрәнәләргә сипкәндә генә күздән яшь атылды. 3 чиләк бензинның тамчысын да калдырмыйча йылый-йылый сибеп бетергәч, кычак-кычак күтәреп өйнең 4 ягына да салам ташыды. Йырткычны оясында дөмөктөрәләр. Оясында аны качырырга ярамый.
Ул куркыныч, бик куркыныч йырткыч. Әгәр ычкындырсаң, әдәмнәр аңардан күпме җик күрәчәк. Йортның дөрләп янганын ул каенлыктан карап торды. Үзе яшенә буылып, Җаббар белән сөйләште. Әйтерсең, ир аны кочагына кысып тыңлап тора иде. Син кыргый аландагы теге учакны хәтерлисеңме, Җаббар? Алан тутырып учак яккан идең. Хәтерлисеңме? Ә бүген минем чират. Бүген дөнья тутырып мин өемне ягам. Кәләшең белән яп-якты төндә кавышсын, Җаббар. Мин сиңа йөрәгемдә йөрткән сүземне әйтә алмадым. Нигәдер уялдым. Ишетәсеңме, Җаббар? Минем дә сөюләрем хак иде. Хак! Хатынның кычкырган тавышыннан төн сискәнеп куйды. Шәрә кайын ботакларына кунган кар бөртекләрен тузгытып, кайтаваз сулкылдап җавап бирде. Гөлчәчәк Хафизова укыды.